Тапшырыбызда тагын бер кунак, ул Бөтен дөнья татар яшьләре форумы рәисе Тәбрис Яруллин. Тәбрис, исәнмесез? Исәнмесез. 29 октябрьдә бик зур чара, татарча диктант язу оештырылачак. Һәм татар яшьләре форумы әлеге проектны башлап йөрүчеләрнең берсе. Менә бу идея кайдан килеп чыкты, аның максаты нәрсәдә? Һәм катнашучыларның белемен тикшерү генә мул, әллә инде бөтен татарны татарча туган телендә хатасыз язарга өндәүме? Ревизия. Дөресен әйткәндә, бу безнең идея түгел инде, ләкин без аның буенча ничектер теге уялып тормыйбыз. Гадәттә карыйбыз чит илләрдә, Россиядә нинди кызыклы проектлар һәм форматлар бар. Без шуларны татарлаштырырга тырышабыз. Ул безнең бер эшнең тармагы. Һәм инде күбебез белә, тотальный диктант бара, һәр елны ул шундый масштаблы уза. Рус филологлары башлап җибәргән эш ул. Һәм инде безнең очракта менә без иҗтимагый оешма буларак тәкъдим иттек, менә шулай ук Россия күләм уздырырга. Ләкин инде монда да без беренче түгел, моңарчы ул локаль рәвештә, мәсәлән, Медуниверситет оештырган иде быел, яз көне ялгышмасам алай икенче тапкыр уздыра. Сез аның нәтиҗәләре белән кызыксындыгызмы? Мин дөресен әйткәндә анда катнаштым, укучы буларак технология университетын мин үзем тәмамладым, һәм алар мине чакырды текст укырга инде. Мин шунда Абсалямовны ялгышмасам укыган идек, аннан үзек авыррак текст иде дөресен әйткәндә, ләкин менә 30-40 кеше аны язган иде. Һәм инде без моны уйладык та, менә ни өчен әле безнең октябрь шундый гомумән көз шулай җиңелрәк сезон, шундый зур масштаблы чаралар узмый иде. Уйладык менә параллель рәвешне бер 9-10 шәһәрдә уздырырга шушы татарча диктантны. Шулай да әлеге диктантның асылында нәрсә ята? Мәктәптәге без белгән диктант инде, укытучы укып тора, син язасың. Әйе, нәкъ шулай, ләкин инде монысы теге безнең чараларны менә күзәтеп барган кешегә күз алдына китергә җиңелдер. Ул ачык, теләсә кем килә ала. Мәсәлән, Казанда ул узачак бу шимбә 11дә Казан вакыты буенча бөтен калган шәһәрләрдә башлый. Бездә ул узачак филология институтында. Ул Камал театры каршындагы бина. Һәр теләгән кеше килеп утырып шушы диктантны яза ала. Теләүчеләр бик күп булса сыйып бетәрләр микән? Без менә залны алдык 300 кешелек, ләкин инде ул университетның бинасы булгач, анда аудиториялар күп. Һәм инде Килгән кешене борып җибәрмәячәксез. Юк, бормыйбыз әле һичбер. Икенче ягы бар, килүчеләр булыр микән? Мин уйлыйм, булыр, чөнки без сайт ачтык, diktant.tatar дигән. Инде 300гә кадәр кеше теркәлде. Димәк, анда кирип теркәлергә мөмкин, ләкин теркәлү мәҗбүри түгел. Димәк, Мәскәүдә яшәгән кеше дә, Петербург, Уфа, Ижау, Төмән, менә хәзер карыйлардыр шулай бит, Екатеринбург. Казакстан белән Кыргызстанда да бар. Казакстандагы Павлодар шәһәре һәм Кыргызстандагы Бишкек шәһәре. Менә анда яшәүчеләр кирегез diktant.tatarга һәм теркәлегез. Андагы кешеләр белеп торсыннар, ничә кеше киләсен. Инде безгә анда хайран гына кеше җыелды. Без бит әле аны филология институтында оештырабыз. Бу беренче чиратта шундый филологларның кызыксынуы да бит инде. Аларның оясында оештырабыз. Шуңа күрә мин уйлыйм, кытлык булмас. Һәм инде икенче яктан сайтка ни өчен кирергә кирәк? Без анда татар грамматикасын, кагыйдәләрен куйдык. Һәрбер кеше аларны яңартып, белемен яисә белмәгәнен тулыландыра ала. Һәм иш текст куйдык. Иш текстны алар тыңлыйлар, дикторларны, һәм үзләрен тикшереп яза алалар. Һәм инде әлбәттә анда куелган текст үз-үзен кеше тикшерә ала. Димәк, диктант тексты алдан ук билгеле. Бу текстлар, мин әйткән текстлар, ул үзеңне тикшерер өчен. Инде татарча диктантта булачак Әмирхан Еникинең "Җиз кыңгырау" дигән әсәре. Менә алдан ук билгеле булгач, кызыгы югалмас микән аның? Мин уйлыйм, кызыгы югалмас. Объектив бәя биреп булыр микән бу очракта? Ятлап барабыз шул әсәрнең бөтен төрен ноктасын. Беләсезме, әгәр дә менә без уйлыйбыз инде башка шәһәрләр белән бергә алсак 1000 кеше языр дип индеме? Уйлыйбыз икән, әгәр дә 1000 кеше Әмирхан Еникине ятлап, һәрбер өтерен карап чыкса, бу шиксез монда бу диктантны язып тормасак та була, чөнки 1000 кеше шушындый Әмирхан Еникинең матур шундый теле белән һәм татар шундый чиста стилистик татар теле белән танышачак. Карасаң да бар файдасы була. Аның берничә максаты бар. Беренчедән, менә әйтеп киттем, татар әдәбиятын шулай таныту, шулай бит без аны ишеттерергә, шундый киң җәмәгатьчелеккә таратырга тиеш, безнең төрле сулар бар иде. Татарча диктант шуның тагын берсе генә.
Һәм инде әлбәттә без менә мин күзәтеп барам интернетта. Мин үзем постларны тырышам татарча язырга инде бер 90%-ын. Инстаграмда да, ВКонтактеда да, ләкин яшьләр ничектер ашыгып тормый әле постларны татарча язырга. Хәтта менә татарча җырчыларны хәзер инде кем генә аларны шулай бит, аларга шелтә белдермәй, ләкин карыйсың, алар постларын мәсәлән татарча язмый. Татарча языр өчен түгел, реклама өчен генә кирәк. Монысы бит инде аңлашыла. Юк, шулай да. Татарча язы була бит инде, аның бит инде менә мен карыйм, кем безнең целевая аудитория дип әйтәбез, кем белән без эшлибез, димәк. Татар яшьләре белән, татар халкы белән эшлисең бит инде. Димәк, бу бит инде турыдан-туры бәйле татар теленә, шулай бит. Әгәр дә бу дәвам итсен дип телисең икән. Һәм инде менә карыйм, яшьләргә дә мин шелтә белдерәм гел. Мен әйтәм, олимпиадаларга йөрисез менә татар теле буенча, ә күпмегез татарча пост яза мәсәлән. Бик азлары күтәрә кулны. Һәм инде бу яктан да менә кеше курыкмасын, татарча язсын, ул җиңел, ул рәхәт һәм кызыклы. Чөнки хәзерге вакытта менә мин Россиядә күп йөрим, һәм мин уйлыйм, татарларда гына шундый актив интернет тормышы бара. Көн саен ниндидер кызыклы фикер ишетеп, укып була, видеолар карап. Ул русларны алмыйбыз инде әлбәттә, ләкин башка теге аз санлы халыкларны, башка безнең кебек халыкларны алсак Россиядә, андый интернет активлык берәүдә дә юк. Без аның кадерен белергә тиеш һәм үстерергә кирәк. Әйе, үстерергә кирәк аны. Бу эштә Казан федераль университеты галимнәре дә катнаша. Алар белән бу диктанттан ниләр көтә һәм аларның фаразларын индирек. Менә алар өчен җавап биреп тормыйм, ләкин алар безгә бик зур ярдәм булды, таяныч булды. Ул мәдәниятара багланышлар һәм филология институты, һәм инде Каюм Насыйри институты. Мәсәлән, мин санап киткән шәһәрләрдә Каюм Насыйри институтының бүлекчәләре бар. Андагы филологлар шул эшләрне тикшерергә ярдәм итә. Инде мондагы филологлар белән без кем белән менә хезмәттәшлек итәбез. Алар безгә ничек билге кую критерийларын эшләп куйдылар. Менә килергә теләгән, ләкин ой менә уятка калырмын дип курыккан кешегә әйтеп куям алдан. Критерийлар бик җиңел мәктәптәге кебек түгел. Әлбәттә 5 балл куела инде, 5 баллы система, ләкин менә өтерне төшереп калдырсаң да сиңа 4лек куймыйлар, барыбер теге карыйлар инде кешенең Хәреф хаталары юк икән. Юк икән, димәк 5 ала инде ул кеше. Яра бирмәсмен дип уйлаган мин әлеге сорауны бирмичә булдыра алмыйм. Нәтиҗәләр кайчан бирелә? Диктантны язучы кеше бар текстны укый. Текстны кем укый икән? Текстны укый Алмаз синең коллега, Фәнис Җиһанша. Ул әйтәм, бөтен җирдә шул. Камал театры актеры. Без махсус сайладык аны, чөнки аны бит бөтен дөньяда яшәүче татарлар белә. Әйе, чөнки ул интернетта да бик актив. Ул шундый, беләсезме, олы буын, менә урта буын, олы буын дип әйтәм инде, Фәнис абый үпкәләр тагын. Ул буынсыз. Әйе, урта буын белән яшьләр арасында ул ничектер безнең арадашчы булды, менә сизмәстән. Гел постлар чыгарып тора, интернетта да бик актив языша, ул аккаунтларын алып бара. Һәм без ничектер бәхәссез менә шушы кандидатура сайладык, үзе дә ризалык бирде. Монда диктант язу өчен түгел, Фәнисне күрер һәм тыңлар өчен килүчеләр дә булачак. Әйе, Алла бирсә, мин шулай уйлыйм. Шуңа күрә бу бөтенесе эшләнә, кеше килсен, менә курыкмасын, татарча язырга. Менә уңайлылыгы даima анда бинасы да бар инде, актлар залы да, инде Фәнис абыйны да сөйләштек, инде текстын да сайладык, менә алынма сүзләр бик аз. Авыр сүзләрне тактага язып куябыз. Үзегезнең билгегезне сез генә белә аласыз. Менә шушы сайтка киреп, ниндидер Алмаз мәсәлән минекен белә алмый, мин Алмазныкын белә алмыйм. Кайчан билгеле булачак нәтиҗәләр? Мин уйлыйм, менә филологлар тикшереп бетергәч, 1-2 көн кирәк булыр безгә, тагын 1-2 көн менә ул сайтка кертер өчен. Һәм инде әлбәттә бер 10 көннән әле аның датасын без тагын яңадан кертәбез, әйтәбез, килеп, менә билгене белдең, һәм килеп менә минем хата кая киткән дип консультация алырга мөмкинлек булачак. Бездә кунакта Бөтен дөнья татар яшьләре форумы рәисе Тәбрис Яруллин иде.